Укытучылар, әйбәт кенә физик дәресе бар. Дәрескә укытучы керә. Укытучы үзе белән үзенең эчке дөньясын алып керә. Аның укытучының физик халәте генә керми, иң беренче чиратта ишектән укытучының рухи дөньясы атлап керә. Һәм нәрсә кызык? Бала ишектән дәрескә керә торган укытучының йөзендә беренче булып аның рухи халәтен күрә. Саба районының Шыкшы дигән авылында туып үскәнмен. Шуның суларын эчеп, Саба якларының шаулап аккан чишмәләренең суын эчеп үскән кеше. Безнең авылыбызда чишмәләр авыл дисәң дә бар була. Таш кискән, дөләш чишмәләре бик күп иде. Авылда су үткәрелмәгән, без җиләк янтә белән чишмә суларын, чәй сулары дип ташып, озын болыннардан чишмә сулары ташып, шулай итеп үскән кеше буламын. Әти белән, әни белән үсү бәхете насип булды, Аллага шөкер. Әти колхозда төрле эшләр башкарды. Әниебез безнең пешекче булып, икмәк пешереп бик күп еллар эшләде. Укытучы булу хыялы безнең нәселдә барбыр да әти белән әни дә булмаса да, әтинең улы абыйсы безнең күрше авылда укытучы булып эшләгән. Менә укытучы профессиясе турында безнең өйдә без кичкенә чакта сөйләшүләр барадыр. Аннары соң укытучы булу хыялы ул бит нәселдән килсә ул бик әйбәт инде, әлбәттә. Ул авылда безнең укытучылар бик зур абруйлы дан казанган укытучылар иде безнең авылда. Мәктәбебез бик көчле иде, 8 еллык мәктәп. Менә укытучы булу, укытучыдан башка профессияны белмидер тә инде. Менә укымышлы, яхшы кеше дип укытучыга тартылып, алардан үрнәк алып, шулай үстек. Башлангыч класс укытучым минем бик яхшы иде, Марсилә исемле, Марсилә апа. Хәтта инде аның шул хәтле ярату шул хәтле булгандыр. Өйдә энеләрем, сеңелләрем белән, күрше кызлар белән уйнаганда безнең бөтен уеныбыз дип әйтерлек мәктәптә мәктәпле укытучылы уйнау иде. Ни өчен эт белән песи бер-берсенә дошман булганнар? Балалар, сез беләсезме? Хәзер мин сезгә элекке заманда бер этне хуҗасы бик начар карый башлаган. Китаплар укытам, сөйләтәм, менә шулай итеп үселде. Аннары соң инде карыйм, район газетасы белән танышып барам. Анда Арча педагогия киллияте турында, педучилищес турында мәгълүмат чыга. Менә укытучылар әзерлиләр икән, 8нче сыйныфтан соң алып. Аннары соң әти белән әни кызыксынганнар да инде ишетеп,
Әйтәләр, анда конкурс бик күп икән диләр. Шуннан да Орша педучилищесының бик данлыклы заманы иде ул. Ничәнче еллар? 65-нче еллар, 1965 еллар. Менә үткән ел 10 кешегә, бер урынга 10 кеше килгән икән имтихан бирергә, керә алырбызмы, юкмы дигән ниләрдә булды инде уйларда. Әмма мәктәпне, 8 еллык мәктәпне тәмамлагач, әниләр узата бардылар, Оршага чыгып киттек педучилищега. Хәзер мин еллар үткәч карыйм да, менә гомер башында, яшь чакта, бала чакта юлыңда устазлар очрау, ул бик зур фактор икән кеше өчен. Мин үзем математика укытучысы булырга укыдым. Әмма татар теле әдәбияты укытучысы бездән әдәби газеталар чыгарттырадыр. Язадыр әдәби газетага, озынлыгы 6 метр булган әдәби газеталар бәйрәм көннәренә коридорга чыгарып эләдер, аны кешеләр, студентлар укыйлар. Гомумән Орша педучилищесында укыган елларны инде мин укытучылыкка төпле адымнар дип саныйм. Укый беләсезме әле, әллә бөтенегезгә белмим? Кемнәр укый беләләр, кемнәр? Молодцы. Калганнарыгыз шулай ук өйрәнерсез инде, ярыймы? 1-нче классымны хәтерлим. Әйе. Ул 5-нче сыйныфны миңа бирделәр. Ул Караваевдагы 115-нче мәктәп иде. Аның директоры Нина Ивановна Иванова шаккатырды. Сентябрь айында минем беренче дәресем түгел, беренче дәресләремнең берсенә дәресемне карарга кирде. Мин үткәрдем дәресне, чыктык хәзер, дәрестән соң анализга чакыра, үзенең бүлмәсенә. Нина Ивановна миңа татарча әйтә. Камәрия Зиннуровна, сезнең классыгызда алар бит бөтенесе татар телен беләләр. Алар Караваева балалары. Сез алар белән рәхәтләнеп татарча сөйләшегез ди. Бу бинага минем килүемнең сәбәбе барбыр бу татар телендә эшли торган интернат мәктәп иде. Мине менә шушы мөхит тартты, барбыр. Балачактан гаиләдән кергән, менә бу генетика кан белән килгән хәтерләр, шушы мөхит мине монда тартып китерде. 90-нчы еллар җиттеләр. Һәм 90-нчы елны без беләбез инде, ул Татарстанның суверенитеты турында декларация кабул ителү елы. Менә 80-нчы елларның күпме соңгы елларында халык, республика һәм илебез бу вакыйгага өлгерү процессы килде бит. Икенче мәсьәлә, ни дәрәҗәдә өлгерде? Кабул итү булгач, әйбәт дәрәҗәдә өлгергән дип бәялибез. Мин шулай уйлыйм, ул кабул ителде 90-нчы елның 30 августы. Шул елда яз көне безгә Мәгариф министрлыгыннан килеп, нинди менә шушы мәктәп турында нинди фикер бар, шуны игълан иттеләр. Безгә әйттеләр, менә республикада шундый фикер бар. Сезнең интернат мәктәпне һәм 35-нче татар мәктәбен татар гимназиясы итеп үзгәртү. Безне шуңар әзерли башладылар. Менә хәзер мин вакыйгаларны сүтеп карыйм, мин йомгакны сүтеп карыйм. Ул 90-нчы елга Казанда бер татар мәктәбе дә калмаган иде. Татарча укыта торган бер мәктәп тә юк иде.
Менә мәсәлән, минем ул вакытта үземнең балалар инде мәктәпкә киттеләр. Без иптәшем белән карыйбыз, тирә-якта бер нинди татар мәктәбе юк. 30 августында декларация кабул ителде. 1 сентябрьдә монда инде балаларын җитәкләп килделәр бик күп зыялы шәхесләр. Бу үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Монда кайдадыр 60-65%ка иҗади зыялылар балалары укый торган уку йорты булып чыкты. Әлбәттә, әти-әни баланы иң беренче чиратта билем алырга дип бирә уку йортына. Димәк, милли гимназия яхшы булса гына ата-ана баланы китерә. Менә баланы бирегә китерү өчен бик күп еллар шундый сүзләр йөрде. Менә русча укытмасаң, әти-әниләр балаларны татарча гына укытсаң, бирмиләр бит гимназиягә дигән. Әмма мен моның белән бер кайчан да килешә алмадым. Әти-әни гимназиягә уку йортына баланы нинди телдә укыталар анда дигәнгә караганда, ничек укыталар дигән сорауны үз алдына куя. Яхшы укыткан гимназиягә бирәләр әти-әниләр. Һәрбер дәрес татар телендә үткәргән, бүгенге көндә һәрбер дәрес ул көрәш. Әйе, иң беренче ата-ана китерә баланы, йыгы рус телендә бит, рус телендә йыгыны бирә алмас инде, татарча укыта бит бу укытучы дип. Менә, мәсәлән, Америка Кушма Штатларында 100% баланы үз телендә укытырга омтыла гаилә. Чөнки педагогика галимнәре исбатлаганнар, ана телендә укыса баланың мөмкинлекләре, интеллектуаль мөмкинлекләре яхшырак, тизрәк ачыла дип. Ә без киресенчә, без экзамен бирә алмас бала дип, башка телдә укытырга. Нинди эш төрле матдәне яздык, әйеҗе? Азот, фосфор, калий. Азот ни өчен кирәк үсемлекләргә? Аннары икенче ягын аңлатырга туры килә әти-әниләргә. Менә бу, әгәр дә без аны көрәш дип аңлыйбыз икән, карагыз әле. Химия, физика, математика, информатика, терминнар, синус, косинус, полимерлар, һәм башкалар терминнар. Алар бүтүнесе алар татар телендә дә, рус телендә дә, алар берсе дә татар телендә дә, рус телендә дә түгел. Нинди халат кичердик 90-нчы еллар ахыры, 2000-нчы елларның башында. Татар гимназияларына балаларын бирүчеләр юк, бирмиләр. Ул теге нидән 90-нчы елда мәйданнардан килгән зыялыларның балалары укып чыгып баралар. Монда 2000-нче елда, 7-нче елдамы йыгыны фәкать рус телендә генә бирү дигән ни чыкты? Закон чыкты. Бетте, балалар килми. Бер сыйныф, 2 сыйныф җыйсаң, ул инде сиңа бик әйбәт күрсәткеч. Менә бу баланы шушында чакыру өчен, аны китерү, укытып китү өчен 1 сентябрьне бала туплап башлау зур көрәшкә әйләнә башлады. Лицей-интернатлар ачыла башлады. Әйбәт эшлиләр, балаларны тестлар аша алалар, әйме. Әйтәләр, 1 ел укыталар да, 2нче елдан инглиз телендә. Менә китте әти-әниләр инглиз телендә укытырга. Хәзер үземнең таныш күрәм сентябрь башына баласының документын алды да китеп бара. Инглиз теле өйрәтәләр анда ди, алам ди. Мен инде үземнең күптән белгән танышым, гаиләләрем белән. Ә сез үз телегезне өйрәттегезме соң әле? Сез
İngiliz әнисінің тілін үйреніп балаң ақылырақ болыр деп ойлайсыңмы? Өз әнисінің тілін үйренмеген келіш деп. Сәлик Сәйдәшев, тәнәфестән дәрескә керә торган звонокта Сәлик Сәйдәшев маршты. Игътибар итәсезме сез аңа? Мин бір фикергә өлгөрдім. Бу балалар бақшасын үзебездә булдырырга дигән. Һәм бу фикерне ишеттеләр. Әмир, хәлләрең ничек? Тукта. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Ничек хәлләрең? Әйбәт. Бер синдә кулыңны. Оппа, молодец. Әйдә, бер кулыңны. Ни хәлләрең бар? Әйбәт кенә. Әзрәк күтәр моны, әзрәк күтәр. Туктале. Хәзер җыелышларга чыгабыз, тәҗрибә өйрәнергә. Сөйлиләр, бакча татар балалар бакчасы дип атала. Балалар bir aydan, 2 aydan анда баргач, рус теленә генә күчеп бетәләр. Дип сигналлар килә. Һәм бу сигналлар күп килә торган булдылар. Юк бит, битү ягына бара бит, бакчаларда бит, балалар әле бит алар, гафу итегез, әнисенең итәгеннән генә төшкән балалар, алар бит хәзер мәктәпкә, әлбәттә бала рус теленә өйрәнгән икән, ул рус телендә укытыла торган мәктәпкә аны әтияни бирергә, чөнки бу яңадан да милли үзаң белән бәйле, әтиянинең үзаңы, милли үзаңы белән барабыз, чыннан да шулай. Менә шушыларны карап йөргәннән соң без Илсур Гәрәевич белән утырып сөйләштек. Бакча булырга тиеш гимназияның структур бүлекчәсе. Буларны тотанаштык, кунакларга коймак пешереп алабыз. Әйдәгез әле бергәләп. Башладыкмы? Ямьле бәйрәм көне иде. Чыгардык без кунаклар. Кунакларны сыйларга пешердек без коймаклар. Milli мәгарифнең ана телендә укытуның бер нинди кимчелеге юклыгын без исбат иттек. Әмма мин бу сүз белән килешмим, кимчелеге юклыгын дип. Өстенлеген без исбат иттек. Өстенлеген, менә мин сезгә әйтәм, шын инану белән әйтәм, өстенлекле. 14нче елда шушы безнең шатлыкка дип әйтимме инде башланды. Республикада мәктәпләргә капиталь төзәтү эшләре программасы гамәлгә куела башлады. Һәм безнең гимназия 14нче елга бу программага кирде. Башланды ул 13нче елда ук, 1нче елында безнең гимназия кирмәде. Менә ул вакыттагы халәтемне хәзер исемә төшерәм, әйме. Беренчедән инде биналар искергән иде. Ишекләрне алмаштырасы, ул идәннәр. 1нче елны ук кертәсе килде гимназияны. Әмма эшемдә, күңелемдә бер хис. Сабыр бул дигән хис булды. Хат яздым президентка. Гимназияга ремонт эшләрен тирән дәрәҗәдә киңрәк масштабларда үткәрергә ярдәм сорап. Һәм бу ярдәм бирелде.
гимназияның балалар иң ярата торган урыны. Бу урында балалар менә бу түгәрәк өстәл артында сөйләшеп утырырга бик яраталар. Менә бу безнең медиа мәктәп. Бу моның базасында бик күп фәннәрдән шундый фильмнар бар. Балалар аны карыйлар. Татарча мультфильмнар без менә биредә куябыз. Һәм дәрестән соң әти-әниләрен көтеп торганда балалар мультфильмнарны карыйлар, татар телен өйрәнергә. Бу искиткеч урын. Аннары һәрбер этажга менә шушындай инструментлар алып куйдык. Музыка мәктәбендә укый торган укучылар рәхәтләнеп уйнап утыралар. Ял итү өчен бу бер дигән урын. Менә шуннан шахмат уйнарга бик яраталар балалар. Биредә һәр вакыт тәнәфес вакытында шахмат уйный торган кызлар командасы, малайлар командасы. Я булмаса класстан 2 малай шахмат уйнап утыра. Бу бик кызыклы урын, бер кайчанда буш тормый. Менә бу инструмент Россиянең халык артисты Мәрьям Рахманкулованың инструменты. Аны без төзәтергә теләп карадык, төзәтергә мөмкин түгел инде диделәр. Әмма ул ядкар буларак бездә саклана. Менә укы дигән сүзләрдән төзелгән китапханә. Бу китапханәдән китапларны бала өенә алып китәргә мөмкин, өеннән китереп куярга мөмкин үзе теләгән китапны. Бу шундый иреклек китапханә. Монда ник алдың дигән кеше дә юк, ник китереп куйдың дигән кеше дә юк. Монда бөтен нәрсә баланың үз теләге белән эшләнә. Безнең укучыларыбыз инде төрле вузлардан, төрле учреждениялардан аваз сала башладылар үзләренең барлыгы турында. Әйткәнемчә, хөкүмәт структураларында эшли башладылар. Кайда укыдың? Бу хәтле телне әйбәт беләсең дип сорашалар. Мин 2нче гимназиядә укыдым диләр. Укытучы мәктәбе кейсе, кашан булыр йөрәк түрендә, балачакның якты мизгелләре, онытылмас гомергә. Әти-әнине син күңелеңдәге бүтән яратуыңны, баланы яратуыңны, үзенә әти-әнинең баласын монда китергән өчен рәхмәтеңне, хөрмәтеңне алгы планга куеп, әти-әнигә аңлатырга кирәк. Аңлатырга кирәк үзең инанган әйберне. Үзең инанмаган әйберне аңлатуның бер файдасы да юк. Мәсәлән, мин үземнең монда 27 ел җитәкче булып эшләвемдә мин үземне гомер буе шушы әйберләрне аңлатучы итеп хис итәм. Кемдер аны көрәш дип атарга мөмкин, әмма мин аны кабул иттем, минем эшем бу дип. Бу минем икмәгем. Мин аны хәләл итеп эшләргә тиеш, харам булырга тиеш түгел. Син үз эшеңнең дөрестлегенә ышансаң, син сукмакның чистасын, моторын табасың. Һәм шул сукмактан барганда сине кире вурмыйлар. Менә мин бүген хәзер нәтиҗә ясап әйтәм, 27 ел җитәкчелек тәҗрибәсендә теләгән эшемнең, гамәлгә куярга теләгән проектларның берсендә эшләмичә һәм куймыйча калдырылмаган. Бөтенесе алып барып чыгылган.